Кыяшы да, яңгыры да, бозы яуса да, инде біз бары бір татар халқы шундай бейремнәрін яратабыз, артист халқын яратабыз. Шуңа күрә менә шушы площадкада эшләгән артистларыбызны хөрмәт итеп һәм инде шу бейремне зурлаганыгыз өчен үзегез бер гөрләтеп кулчап алыгыз әле. Минем сорок кына үтәсем килә. Есть люди, которые не понимают татарский язык? Есть такие? Юкмы? Вам очень повезло. Я буду петь только на татарском. Наслаждайтесь. Инде теге татар дигәннән сорок кына үтәсем килә. Мәчетләргә йөрибез бит инде, әйме? Менә шулай килде, мәчеткә кергән бер абзый мәчет эшенә кергән дә хәзрәт янына килгәндә сорау бирә икән. Хөрмәтле хәзрәт, әйтегез әле зинһар өчен, мәчет эшенә кергәч, бер-ике генә булса да русча сүз әйтергә ярыймы дигәч, ни в коем случае дип әйтте ди. Туктагыз әле хәзрәт, сез әле генә үзегез ике урыс сүз әйттегез түгелмесең дигәч, ничего страшного дип әйтте ди. Шуңа күрә инде без шундай милли бәйрәмебез ел сайын кабатлана икән, әлбәттә, дус туганнарыбыз, якыннарыбыз белән шушы бәйрәмне без уздырырга тиеш. Инде анекдотка күчкәч, әле безнең вакыт бармы? Сорап кына үтәсем килә. Бармы безнең малайлар үстергән әниләр бармы? Привет. Так, киленнәрегез өйләнгәннәрме инде? Ничек кияүләргә? Киленнәр әйбәтме? Менә шулай бер малай әнисе янына кайта икән, әни өйләнәм ди икән. Ярар улым, өйлән, бик тә яхшы, инде күптән кирәк иде. Ләкин әни, мин синең алдыңа хәзер 3 кыз кертеп бастырам. Шушы 3 кызның берсе генә мине сөйгән ярым, булачак тормыш иптәшем ди икән. Ярар ди икән, әнисе диванга барып утыра, малай 3 кызны кертеп бастыра. Әни, әйт кайсысы? Әнисе 2 дә уйлап тормый, менә улым беренче кергәне ди икән. Әйе, әни, шуннан да беренче кергәне каян белдең дигәч, менә килеп керү белән нервага тия башлады дип әйтте. Шуңа күрә инде сезнең теге үзегезнең балаларыгыз, кызларыгыз, улларыгыз инде теге шундый төпле гаиләдә матур итеп яшәсеннәр иде дигән теләктә каласым килә. Һәм инде мин сорап кына сезнең белән аралашып аласым килә именно ир егетләребез белән. Ир егетләр, тавышыгызны бирегез әле, пожалуйста. Молодец. Настоящий ир егет менә монда берәү генә утыра. А ты понимаешь по-татарски? Молодец. Теге аңнанга, конечно, дип җавап бирәсеңдер инде. Әйдәгез җегетләр, сызгыру, кычкыру, белмим, ничек тә булса, әйдәгез җегетләр, бер ике киттек. Молодцы, менә җегетләр, сезнең исемнән җырлыйсы килә. Шушы бәйрәмдә булган барлык гүзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз сезнең өчен Актаныш егетләре